Есенмісіз эфирге яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатина ұлғатыба қой бір темалар турында қысқаша. Контрольға олына шақ шәһәрдә Шолы елғасы yorынлығы тупланлаштырыла. Жиыштырыға әзір Шолда ғымым шәһәр үмәсі қойшын ұзашақ. Шолда біздің Ишголда республика программасына старт берілді. Неше Ишголда тәртипке кетірілешек. Притяжение трок комплексында су басудан соң Шолы елғасы yorынлығы һәм қорқынышсыздықны тәмин ету үшін түзіклендіру проектына өзгерішлер кіртірге планаштыралар. Бұл хоқта шәһәр мэрі Нойль Мағдиев хабар етті. Мұнан тышонда йөрү үшін яр бойы һәм ял итү зонасы барлыққа килергә мөмкин. Толырақ алдағы материалда. Есігізге түшірәбіз 3 апрельдан 4-сіне қаршы түнді притяжение микрорайоны үшін Венецияға өрілді. Территорияны су басты, қойбір машиналарда йортылар су астында қалды. Никакой опасности эта река не представляла, но в истории города Набережные Челны это первый случай, когда река Челна вышла из берегов и поднялась более чем на 2 метра. Шәһәр мэрі сүзләренчә киләчәктә моңа юл куймас өчен әзер булырга кирәк. Шәһәр башлыгы хәбәр иткәнчә, хәзерге вакытта елганы төзекләндерү проекты өстендә эшлиләр. Яңа мәгълүматны исәпкә алып, аны төзәтергә кирәк. Безусловно, там напрашивается хорошая пешеходная зона, зона отдыха в определенной мере, набережная для прогулок, начиная от моста и туда ниже, вдоль микрорайона притяжения. Вот с учетом того случая, который произошел 3 апреля, нам нужно определенные дополнения и коррективы внести. Моннан тыш Нойль Мағдиев шәһәрдәге башка урыннарны да күзәтергә кушты. Мэр сүзләренчә Түбән Кама сусаклагычның аскы һәм өске бьефлары сюрпризлар китергә мөмкин. Шулай ук махсус контроль астында Бережо һәм энергетик бакчачылык ширкәте. Исегезгә төшерәбез, Татарстанда кар катламының биеклеге быел рекордлы булды һәм ул 80 сантиметрга җитте. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу атнада 12-14 градуска кадәр җылы көтелә. Территорияны төзекләндерү һәм чистарту эшен активлаштырырга вакыт. Бу хакта аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәр мэры Нойль Мағдиев хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, шәһәрдә традицион санитар экологик 2 айлык дәвам итә. Беренче атнада онда 3700-дән артык кеше катнашты. Хәзер шәһәрдә нинди эшләр алып барыла? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Яз һәм җәй шүп-җыю вакыты Шолда санитар экологик 2 айлык 1 апрельдан башланды. Эшкә шәһәрнең барлык коммуналь предприятиеләре кертелгән. Җәйге сезонга әзерлекнең соңгы этабы 20 апрельдә узачак традицион гомум шәһәр өмәсе булачак. В городе продолжаются работы по приведению улично-дорожной сети в нормативное состояние. Ведутся работы по мойке и очистке остановочных павильонов, навесов, подземных пешеходных переходов и ограждений. В ежедневном режиме ведется мойка и очистка автомобильных дорог от грязи и наносного грунта. Беренче майданда соңга калмыйча эшләрнең төп төрләре тулы күләмдә башкарылырга тиеш дип ассызыклады шәһәр мэры. Нойль Мағдиев сүзләренчә, моңа җитди игътибар бирергә һәм бу теманы аерым контрольга алырга кирәк. Там, где непорядок, как мы договорились, все меры административного воздействия должны быть. Мы не имеем права никому позволять приводить город в непотребное состояние, если не сказать хуже. Поэтому никаких противоправных действий быть не должно. Моннан тыш шәһәрдә автомобиль юлларында чокырларны ремонтлау буенча да эшләр дәвам итә. Бүгенге көндә 2000 квадрат метрдан артык майданда чокырларны төзекләндерү эшләре башкарылган. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолда безнең Ишголда республика программасына старт берилде. Программа кысаларында барлыгы 683 Ишголданы ремонтлау планлаштырыла. 420дән артыгы инде тәртипкә китерелгән. Бу хакта аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәр мэры Нойль Мағдиев хәбәр итте. Быел Шолда безнең Ишголда республика программасы кысаларында үзгәрешләр 71 Ишголдына кагылачак. Бу хакта иртәнге киңәшмә вакытында шәһәр хуҗалыгы һәм халык яшәешен тәэмин итү идарәсе башлыгы Руслан Вильданов хәбәр итте. На данный момент завершены мероприятия по вырубке деревьев, кустов согласно предварительным схемам. Берничә йорт кирәкле килешү процедураларын узган, гомуми җыелышлар үткәрелгән, схемалар килешенгән. Шуңа күрә эшләрнең бер өлешен бу атнада башларга кирәк дип билгеләп үтте шәһәр мэры Нойль Мағдиев. Будут определенные неудобства. Необходимо
заранее принести извинения за причиненные неудобства жителям и гражданам того или иного двора. Ну, я думаю, что это правило хорошего тона должно быть нормой при проведении таких работ. Моннан тыш 2024 елда капиталь ремонт программасы буенча 108 күп фатирлы йортта 207 түрдәге эш буенча 1,5 миллиард сумлык ремонт планлаштырылган. Бүгенге көндә башкарылган эшләрнең гомуми күләме 26,4%-ны тәшкил итә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Изге Рамазан айы тәмамлана исегезгә төшерәбез. Быел ул 11 мартта башланды. 30 көн дәвамында дин тотучыларга тәүлекнең якты вакытында ашарга да, эчәргә дә ярамый иде. Кояш байыгач кына алар ашый алды. Шалда аш-су ресторанында ифтар мәҗлесе узды. Оештыручы шәһәр мэры Наил Мәхдиев иде. Ашар алдыннан мусульманнар дуга укыйлар. Алар арасында табиб-стоматологлар, Сабировлар династиясы да бар. Хәлил сүзләренчә, ул уразаны 3 елдан артык тота. Аның өчен әтисе үрнәк булган. Әтигә карап тота башладым. Әти минем элеватор тавындагы мәчеттә имам булып эшли. Җомга намазларына бергә йөреп, шулай итеп, әкрәтенеп кызыксына башладым. Ураза тоткан вакытта ниндидер җиңеллек килә. Без инде семьябыз белән дини гаилә, динне тотабыз, ислам динендә. Инде шәхсән үземә килгәндә инде мин 93 елдан алып, уже мин уразада. Сабировлар ифтар мәҗлесенә чакырылган 300-дән артык мусульман арасында иде. Бүген менә инде безнең шәһәребезнең мэрының инициативасы белән шушы менә әйтергә кирәк, үзе оештырды шушы ифтар мәҗлесен. Бүген инде монда күбрәк менә безнең мәчеттә хезмәт күрсәткән абыстайлар, хәзрәтләр, бабайлар, һәм инде шәһәрдә менә шушы барбар мусульман юлында актив булган ураза тотучы мусульманнар җыелды. Шалда ифтарга һәр вакыт алдан әзерләнәләр. Өстәлләрдә шәригать кануннары буенча ризыклар булырга тиеш, продукцияның хәләл булуы шарт. Аш бүлмәсеннән тыш намаз бүлмәсе дә булуы да зарур. Мондай олы ифтарларны ел сайын үткәрәбез. Белмим, бер әллә 20-нчы елмы үткәрү шундый мондай олы ифтарларны елга бер ураза вакытында үткәрәбез. Рамазан мусульманнарның изге айы, ураза тоту исламда 5 багананың берсе булып санала. Рамазан айы бит Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән бүләге. Без Рамазан аенда күп кеше намазга баса. Рамазан аенда күп кеше ураза тота башлый. Рамазан аенда инде намазга башканнар энне тутыра башлыйлар. Рамазан айы тәмамланганнан соң мусульманнар ураза бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Ул 10 апрельгә туры килә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Урамда ясы демәк демисезон ая киеме алырга вакыт уңайлы, иң мөһиме кыйммәтле булмаган ая киемен Үзәкрәт сәүдә үзәгендә элекеге балалар дөньясы бинасында урнашкан Белоруссия ая киемнәре күргәзмәсендә табарга мөмкин. Белоруссия ая киемнәре күргәзмәсендә ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен барлык төсләр тәкъдим ителә. Бирдә зур үлчәмле ая киемнәре дә бар. Модель «Черная рептилия» хорошо подойдет тем, у кого имеется вальгусная деформация и выпирающие косточки. Данные туфли подходят на любую ширину стопы. Нашим посетительницам с высоким подъемом гарантировано удобство надевания и снятия. Подошва из вспененного полиуретана с добавлением каучука послужит долго. Благодаря своей амортизационной способности внутри расположен супинатор для поддержания стопы в правильном направлении. Хатын-кызлар сапогилары һәм ярым сапогилар, ир-атлар өчен ботинкалар һәм ярым ботинкалар, 100-дән артык модель 49-нчы размерга кадәр барысы да табигый күннән эшләнгән. Имеет широкий след и крупный протектор, что обеспечивает хорошую устойчивость. А чтобы эта подошва надежно держалась и сохраняла свою герметичность, на фабрике ее и прошивают, и проклеивают. Белорус ая киеме күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге адресы буенча табарга мөмкин. Алабугада Мира проспекты 28 Иллюзион кинотеатры. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз.
Спешите, скидка 30% абсолютно на все куртки и ветровки. Магазин «Сибиряк», проспект Мира 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс 12А. Күңел радиосы тәкъдим итә. 12 апрель кичке 7 энергетик мәдәният сарае. Язга тур шоу белән катнашалар Вадим Захаров, Зарина Хасаншина, Альберт Валиуллин, Ильсаф, Лилия Хамитова, Рифат Зарипов һәм башкалар. Рәхим итегез.